Яна хәерле иртә типендә шәбез хөрмәтле дуслар, сәлам тапшырын карайһыгыз. Без турай фирдәшебезне дәвам итәбез. Танылган галим, филология фәннәре докторы Жәлил Кәйекбаевтың тууына 110 ел тулды. Шәхестең исемен мәңгеләштерү буенча төрле эшләр башкарыла килә. Башкортстандың дәүләт архивында махсус экспозиция асылды. Шулай ук якташлары тарафынан зур эшләр башкарыла. Һәм барыһы тураһында интекләбрәк студия кунагы Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Илдар Шаяхмәтов һөйләп бирер. Ул бездә кунакта Илдар Гыйндулла улы, хәерле иртә. Хәерле. Якташыгыз Жәлил Гыйният улының тормышы һәм хезмәтләренә һез битараф булмаган кешеләрдән береһе. Берничә китабында тәрҗемә иткәнһегез, шулар турында тулырак һөйләп үтегез. Мин бәлки сақтан үсмер оқусы сақтан Жәлил Кәйекбаев исемендәге мәктәптә оқыган елдарда оның исеме менән безне нык яхшы тәрбияләнеләр һәм оның оқусы үземнең атайымның гаиләһендә үскән кеше буларак та көне-төне хугарылганбыз. Шулар кала булгандыр инде. Миндә атайыма ярдәм рәвешендә лә булһын дип үземнең кайбер иҗади фикерләремне студент елдарымда һынай башланым. Беренче эшем булып 5-нче курсты тәмамлаганда Сәйд баба мәктәбендә эшләгән елдарын хәтерләтеп, 1942-43 еллардагы эшен искә төшереп, мемориал тактаташ эшләп куйган идем. Шуннан китте инде яйлап әкрен генә үз алдына эшләгән эшләр барлыкка килә башланы. 100 еллыгына багышлап мына 5 телдә бер тышлыкка туплаган bir проект уйлап йыйнаган идем, ул килеп сыкты. Урысча тәрҗемәһен үзем эшләнем. Яңынан карап. Интекләбрәк һөйләп бирегез әле ошо китаптар турында бик сау мотор. 2011 елда сыкты. Төрксәгә Гайнислам Ибраһимов мәрхүм тәрҗемә итеп беренче ярдәм итә башланы. Инглизчәгә тәрҗемә иттек. Мурат Жәлиловичтың хатыны ярдәмендә. Немец теленә тәрҗемә иттек, ярдәм итеште редактирование менән Мурясов Рәхим Закиевич. Шулай итеп 5 телгә полиглот галимдың исме һәм бәләкәс кенә 5 телдәге йыйынтыгы тупланды. Әкият монда, уның барлыгы 7 әкият балаларга багышланган. Менә монда әкиятләр шулай. Менә быел инде тагы шул 7 әкияттың береһе Аю һәм Балкорттарын Апимондияға багышлап, Кәйекбаевтың юбилейына багышлап, китап нәшрияты тагыла көч туплап сыгардылар. 1000 тираж менән. Бына 3000 тираж менән сыгып таралган иде. Быелгы сыкканы 1000 тираж менән халыкка yetkirилди. Шулай итеп төрле кимәлдә галимдың ядосының универсаль кешенең әсәрләре уның исеме мәңгеләштерелеп хәрәкәт итә. Халык уны онытмай. Заманының құдіретлі бір шәхесі болған. Ауыр замандарда компьютердар болмаған замандала ол өзі компьютер көк эшләгән. Мен шулай деп әйтәм, өзім бәләкәй сақтағына көріп қалғанмын. Ләкин атайдан миңа әйтеп қалдырған сөздерін әйтәм. Чөнки ошо көндәрдә атай onun okusu, muzeyini uyuşturusu Гыйндулла Шаяхмәтов vafat bulup kaldı bit, bir yıl ilik. Ol şol könderde tınalısı menен küteyini, kurhem yararını etip, aytip kaldırgan sözleri көп buldu. Şoğa onun tilekleri yaylap, akrinlep şolay. Yaktaşları eşi menен galimdar артынан дәвам итүче филологтар эше менән киләсәк буын кешеләр менән дәвам итер дип өмид итәбез. Чөнки бына әлеге быел Гафури районының итәкчелеге бу мәсьәләгә бик җитди карый башланы. Тәүге уга тиклемге администрация бик үк ыңгай ниндәйдер позитив эшләрдә эшләй алмадылар. Менә хәзер инде Фәнзил Фәйзович итәкләгән администрация түпті қарап, нықлы қарап, сифатлы эшләрді қозғатты. Чөнки Каранилгала хәзер ысын бюст ультра, мұны асырға йыйнабыз. Касан асыласа ул? Менә хәзер юбилейдің bir билдәле көне ноябрь айында билдәләнәсәк, күрәһең, әле точно датаһын әйтә алмайбыз. Ләкин халыкка белдерелер.
әзерлек эшләре бара. Инде үдешмәкәр эшләнгән эшләрнең берсе булып, менә бер 10 ел элек башлаган инем бер Сәйит баба авылы өчен тарихи мәдәни үзәк таләп булырга тиеш дип бер истәлекле монументаль билдә һәйкәл төзәтергә лә мөмкин инде. Уны без үз алды эшләйбез һәм яйлап, әкренләп, һаулыкка карап, хәлгә карап дәвам итәбез. Әле ул монтаж стадиясында тукталып калган күренһә лә ул тукталып калмаган. Көндәлек уйлар менән байытылып озакламай тормышка ашасак. Аны халык күрәсәк. Менә атайыгызның изге эшен дәвам итүчеләрнең беренче әлбиттә ул һез. Әлеге вакытта бәлки ниндидер ярдәм кирәк, тагы ниндидер булышлык кирәк. Бундай үдешмәкәр эшләрдә эшләгәндә техник ярдәмдер кирәк булды инде. Менә әле бер кран булмау сәбәпле тукталып калдык. Без аны озакламай табырбыз дип уйлыйбыз. Әзерләнгәс. Менә тагы әйткем килә. Кыйкбаевтың исеме тәүге тарихта үзенең иҗатында ул Зәлил Табын булып яңгыраган. Һәм ул ошо псевдонимы безнең күптән инде 90-нчы елларда республикалар үзаллы район газеттарын башкортча сыгарган сактала ярдәм итте. Нияз Булатовичтың тырышлыгы менән ушул псевдоним искә төшеп, безнең райондың республикалар тәүге үзаллы Табын газеты булып ошо псевдоним нигез булып торды. Зәлил Табындың Табын псевдонимы район газетына исем кушууда зор роль уйнады. Шуны әйткә килә. Атайыгызның юлын дәвам итәһегез, якташларыгыз менән дә шундай зур эшләр эшләйһегез. Тагы ла киләсәккә ниндирәк пландарыгыз бар? Пландарды шатырлатып сөйләп торып та булмый инде. Просто мин ничек әйткем килә. Күп әйбердә мин үзем филолог түгел. Ләкин шул филологтар тирәһендә кайнап ниндәйдер мәгълүматларны туплай да алганмын. Безнең бурыс замандың ардаклы шәхестәрен, халкыбызның улдарын ниндәй генә хәлдәргә улар тарыгандарын белһәк тә, без аларны югалтып, ташлап, рәнҗетергә тиеш түгелбез. Уларга һәйкәлдәр куеп, мәңгеләштерергә тиешбез. Чөнки һәр бере безнең халкыбызны үз кимәлендә, үз вакытында үстерергә тырышкан, көч салгандар. Менә Зәлил Кикбаев дип әйткәндә, ул миндә элек ишетә торган, безгә күп авылга галимдар килә торган, Айруса Галиевич Сәйдбатталовтар, Псянчиндар, Аднабаевтар һәм башкалар. Бөтенде әйтеп бөтерелә алмаймдыр бәлки. Ләкин күптәре хәзер якты дөньяга киттеләр, эстафета калды яшь буынга. Шул вакытта башкорт телен бүген менә үстерәбез, яшәтәбез дип борсулабыз икән, тырышабыз икән. Тик үзебезнең Казанда гына кайнап булган галимнарны онытырга тиеш түгел. Зәлил Кикбаевтарга таянып, без артабанда телебезне яшь буынга, киләсәккә тапшыра алабыз, яшәтә алабыз. Һез шундай сараларда оештыраһыгыз, бик күп итеп, кешеләр менән аралашаһыгыз. Яшь буынга өмет бармы һуң? Нисек кызыкханалармы тарих менән? Була, менә улар хәзер ошо безнең күк урта буын кешеләрнең тырышлыгын күреп, үзләре катнашалар. Миңа, мәсәлән, яшь буындар, менә авылымдагы яшьтәр көтеп торалар, идеяң менән кайт, ярдәм итәбез дип көтеп торалар. Мин яшь кайта алмаһам да, шуның менә ул бәйләнеш шунда сагыла. Олылар алдан барган буындар тик тормаһа, үзем хәрәкәт итеп, позитив хәрәкәт итсәләр, һәр вакыт яшь буын уны отып алып, эләктереп ярдәм итәргә әзер торалар. Чөнки уларга үсеш хәрәкәте кирәк. Алтын һүзләр, зур рәхмәт. Яшьтәр безне ишеткәндәрдер дип өмет итәбез. Ысынлап та үз тарихыбызга, үз шәхестәребезгә битараф булырга тиеш түгелбез, чөнки безнең үткәнебез ул безнең киләсәк. Шуңа күрә сезгә зур рәхмәт. Яна ошо студияла күрешеп осрашканга тиклем Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Илдар Шәйхмәтов булды бу иртәләр. Уңышлы көн сезгә. Рәхмәт.